Сәлем кызлар, малалар. Сезне янәдән әкиятләренә чакырам. Бүген мин сезгә Абдулла Алишның Мактанчык Шыпшык һәм Тыйнак сыерчык турында әкиятен сөйләячәкмен. Абдулла Алиш балалар язучысы. Ул балаларны бик яраткан. Шуңа күрә дә безгә бик күп матур әкиятләр иҗат иткән. Мин сөйләячәк әкият сезгә ошар дип уйлыйм. Әкиятебезне башлыйбыз. Тәрәзәгә каршы сузылган бер озын кылгага нарат такталарыннан эшләнгән оя куелган. Ул ояны әле кичә генә балалар ашыга-ашыга эшләп бетерделәр. Ә бүген инде анда яз кунаклары, сыерчыклар килделәр. Алар башта өйнең эчен, тышын җентекләп карадылар да бик ошаттылар. Аны ясаучыларга рәхмәт укыдылар. Матур иттереп сайрап куйдылар. Сыерчыклар ясына каршы тәрәзә башында бер карт Шыпшык утыра. Ул инде ничә еллар бирле шунда яшәй. Шыпшык салам-салымнарны, йон мамыкларны җыеп, оя ясаган. Суыклар җиткәч, ул Шыпшык җылы якларга ашмый, шунда кышлый. Яңа кунакларны Шыпшык нишләптер кәефсез каршы алган. Ләкин шулай да күңелсез иде, күршеләр булды дип, үз эшеннән бераз гына шатланды. Сайраулары белән колакны тындырып бетерерләр, рәхәтләнеп, йокларга да ирек бирмәсләр. Тукта дисәң, туктамаслар, күрше димәсләр, дип уйлап куйды. Шуннан да шулай булды. Сыерчыклар монда Шыпшык абзый яши дип тормадылар. Көне буе өзелеп сайрадылар. Шыпшыкның моңа бик ачуы килде. Һәм ул ямьсез тавышы белән күршеләренә җикренде. Бөтен тынычлыгымны боздыгыз. Сайраган булып, колагымны тындырдыгыз. Ичмасам, Шыпшыклар шикелле сайрасагыз иде, алардан да уздырсагыз иде. Безнең җырны бар тауклар хәйран калып тыңлый. Хуҗа да безне бик зурлый. Сыерчыклар Мактанчыкның сүзен ишетеп аптырап калдылар. Ә Шыпшык җае чыккан сайын мактана бирде. Әй мактады Шыпшыкларны, әй мактады, күкләргә ширде. Имештер, дөньяда алардан батырраклар юк. Хәтта сандугач та аларның җырларын хәйран калып тыңлый икән. Аларның өйләрен беркем дә җимерә алмый икән. Имеш, көчле давыл гына булсын, сыерчыкларның оялары беркетелгән, кылга сыначак, оя җимереләчәк. Сыерчыклар Мактанчыкның сүзен тыңладылар һәм каты җавап кайтармадылар. Күрербез әле ничек булганын, кем отылганын дип уйладылар. Бер көнне Шыпшык үз өенә атылган уктай кайтып керде. Аның артыннан күктә карчыга күренде. Сыерчыклар Батыр Шыпшыкның кемнән курыкканын бик яхшы белделәр. Батырның тавышы тыны юк, өендә бикләнгән ахры дип көлделәр. Бераз яткач, Шыпшык оясыннан башын чыгарып күршеләренә сүз салды. Күрдегезме, минем карчыга белән ничек сугыштым? Хай бирдем соң үзенә. Утлар күренгәндер күзенә, дип мактанды Шыпшык. Сыерчыклар бер сүз әйтмәделәр. Мактанчыкның кәефен җибәрмәделәр. Көннәрдән бер көнне Шыпшык өендә бер үзе әлеге дә баягы мактанып утыра иде. Хуҗа мәчесенең күзен чукыдым, хай кирәген бирдем, дип мактанды. Сыерчыклар Мактанчыкның сүзен тыңлагандай иттеләр, ләкин соңыннан әйттеләр. Упсине, әле баягына күрдек. Күзләр дә бик исән, мыраудап йөридем. Юк, күршеләрнекен күргәнсездер. Ә безнең хуҗаныкы инде сукыр. Безгә һөҗүм итәргә куркыр. Ә шул чак әлеге песи кыйгы буйлап тәрәзә башына таба үрмәләде. Мактанчык Шыпшык орты белән торганга аны күрмәде. Песи инде Шыпшыкка якынлашты.
кіріп, тігіні электіріп алмақшы еді. Шул шақ сыйыршық үшіп келіп жетті де, шаян пісінің көзін шұқып жіберді. Пісіні керіге шегіндірді. Пісі үй қиығынан шырмаға сызды. Мақтаншық шыпшық, қорқуынан бір сөзді әйте олмышы қолтырап түшті. Көрдің мейді, деділер сыйыршықлар. Мақтану зарарғын айты, сезгірлікні кеметі. Шыпшық әлі қоман бір сөзді әйте олмай тұрайды. Міне кенет ол тілге келді де әйтті. Ярай, бәқіті бар екен. Кетіп құтылды. Көрмегенін көрген болыр еді. Сыйыршықлар таң күлділер. Hem ona әйттілер. Мақтану әр кімні хур еті. Тыйнақ болуға не жете? Шулай айтып, шыпшық пісінің тырнақларына шақ қына ілетмей қала. Сіздің танышларыңыз арасында шыпшық кібіклер yok ма? Болса, сіз аларға әкиет сөйлегіз. Шуннан алар, мақтану нашар ғадет екен аңларлар. Бүгінге мен сіздің білән сау болашам. Сау болыңыз!